Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz manzara topshiruv qaraysiz. Бәхетнең иртәгәсе юк, кичәгесе дә. Ул үткәннәрне хәтерләмәй, киләчәк турында уйламый. Аның бары тик бүгенгесе генә бар. Ул да көн түгел, мизгел генә. Булган әйберләрне кадерли белгәндә генә син бәхетле булачаксың. Без сезгә бәхет теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Аллаһның мәрхәмәтеннән зуррак түгел бер генә гөнаһта. Шулай да син гөнаһ кылмаска кара дип әйтеп калдырган Җәләлетдин Руми хәзрәтләре. Менә шундый кичкенә генә күркәм нәсихәт белән бүгенге җомга чыгарылышыбызны башлыйбыз. Ничек итеп узын гомергә ирешергә? Җомга вәгазендә кешенең гомер узынлыгының сирен белербез. Казанның 149-нчы лицейында татар тормышы гөрләп тора. 1991 елда ачылган уку йорты милли гадәтләргә тугрылыклы, анда татар теле дә күркәм рәвештә саклана. Хезмәттәшебез Гөлинә Харрасова әни булды. Нәни кызларын алып кайттылар. Достыбызның шатлыгын уртаклашабыз. Республикабызда халкыбызның мирасы дип аталган бик үзенчәлекле, бик кызыклы проект старт алачак. Шул уңайдан студиябездә кунакта Халыклар дуслыгы орденлы Татарстан дәүләт җыр һәм би ансамбленең җырчысы һәм администраторы Рамил Миңнегалиев, Татарстанның ат казанган артисты. Хәерле көн дустым. Хәерле көннәр, сезгә исәнмесез. Бик үзенчәлекле, бик кызыклы проект дип әйттек. Менә халкыбызның мирасы. Бу нинди проект? Нәрсәне кылачлый? Нәрсә турында бу? Менә бу проектның исеме үзүк әйтеп тора инде. Бу безнең халкыбызның шушы инҗе мәрҗәннәрен күрсәтә торган проект. Исегездә булса, без инде моннан 2 ел элек Татарстан дәүләт җыр һәм би ансамбле Мирас, наследие дигән проект тудырган иде. Монсы инде безнең бу проектыбыз татар халык биюләренә багышланган иде. Бу елгы проект ул халкыбызның мирасы, народное наследие дип атала. Монысы инде безнең вокал сәнгатенә багышланган. Безнең татар халык җырлары кергән әлеге проектка халкыбызның менә шундый озын җырлары, моңлы җырлары, табын җырлары, шаян җырлары, тапмаклар һәм инде әлбәттә әлеге проектка безнең инде остазларыбыз белән бергә мастер-класслар да кергән. Бу проектның инде гамәлгә куючысы безнең Татарстан Республикасы хөкүмәте грант нигезендә барлыкка килде әлеге проект. Менә 2022 елның ахырында гына белдек. Менә безгә шушы инде коллективлар арасында иң менә шушындый лайык коллективларга бирелгән грант. Демәк, монда хор да, ялгыз башкаруларда барысы да булачак инде. Хор һәм ялгыз башкарулар барысы да булачак. Әле шунда әйтәсем килә, менә табын җырлары, шаян җырлар дип әйттем бит. Әле халык безне тыңлап кына түгел, үзләре дә менә шу безнең мастер-классны карап, безнең белән бергә җырлап утырырга мөмкиннәр. Анда безнең менә ачылып барачак сүзләр караоке дип әйтәбез инде. Без җырлыйбыз һәм алар безгә кушылып рәхәтләнеп җырлап барачаклар сүзләрен карап экраннан. Анысы татар сүзе карап укы дигәннән алынган. Сез рус телендә дә була дидегез әлеге проектны, менә алар рус теленә, шушы осталык дәресләрдә тәрҗемә ителәчәкме, үткәреләчәкме рус телендә? Титуллар белән бирелеп барылачакмы? Ул менә хәзер аңлатам. Бу безнең проектның исеме ул 2 телдә. Халкыбызның мирасы, народное наследие дип атала. Без бит инде Татарстанда шушындый матур республикада яшибез, 2 телне дә хөрмәт итеп. Шуңа күрә безнең проектның исеме бергәләп 2 телдә барачак. Халкыбызның мирасы, народное наследие дип. Инде аңлавыгызча 2 телдә булачак әлеге мастер-класс. Менә әле хәзер генә табана төшәчәк ул безнең рус телендә проект. Инде май айында без инде эшләп бетерәбез инде татар телендәге проекттан. Әлбәттә инде бу титрлар ярдәмендә безнең инде аңламаган кешеләргә шулай ук тәрҗемә ителеп барачак. Кайсы җирләрдә күрсәтеләчәк? Менә зур концертлар залында инде моның тәкъдирләү кичәсе була, беренче программа, аннан мәктәпләргә китәсезме? Беләсезме, менә бу ни буенча, мастер-класс буенча безнең инде чыгачак флешкалар. Хәзер бит инде флешкалар инде заманасы. Шуңа күрә инде флешкаларда урын алачак барлык мастер-класслар, барлык менә шу без әйткән әңгәмәләр һәм инде безнең ансамбльнең алтын фондына кергән җырларыбыз әлеге флешкада урын алачак, халык аны күрәчәк, тыңлаячак. Шушы концертның презентациясе инде тәкъдим итү кичәсе ул безнең инде дәүләт зур концерт залында узачак. Бу программада безнең беренче бүлегендә менә шушы мастер-класска кергән әсәрләр башкарылачак. Концертның икенче бүлегендә инде безнең туй, свадьба дигән программаның инде узган программаның беренче фрагменты күрсәтеләчәк. Бу инде безнең Казан һәм Сибир татарлары йолаларына нигезләнеп эшләнгән туй программасы. Менә бу программа нигезе шулай ук туй программасына кергән әсәрләр шулай ук безнең мастер-класста да булачак. Алар флешкада урын алачак шулай ук.
Шынында да шақты қызыклы программа. Исән сау башларга насип булсын, дәвамлы һәм нәтиҗәле булсын. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле кунагыбыз белән саубуллашып, тапшыруыбызны видеоязма белән дәвам итәбез. Бик уңган булган ханым Нәҗибә Юсупова турында видеоязма карыйк. Нәҗибә апага иртәгә 90 тула Аллаһы буйырса, һәм мондый ак күңелле, пак күңелле, эшкерсез ханымнар, апалар, ак әбиләр милләтебездә күбрәк булса иде, чөнки алар безнең өчен өлге һәм үрнәк. Бу өйгә килеп керүгә үзеңне башка бер дөньяга эләккәндәй хис итәсең. Якты, җылы, рәхәт. Чөнки монда якты күңелле кешеләр яши. Нәҗибә апа авырлыгын да күп күргән, әмма бер кайчан күңелен төшермәгән. Бу тормышны үзе матур, яхшы итәргә омтылып яшәгән шәхес. Яп-яшь чагында ук үзендә тәвәккәллек, кыюлыгын да тапкан, читкә китеп эшләүдән дә курыкмаган. Турып беткәч, хәзер кечкене министрлыкка кердем. Министрга кердем. Эштира. Ну, безнең әбинең туган йортының кешесе. Ул кеше. Бер йортта туганнар. Бабайның туганы. Да, алайда шул Калкутта яхшы дияр бер әтәйнең теңелесенең кызы белән икәү кердек. Калкутта яхшы дияр, ни Калкутта эшләмиз дияр. Анда Актаюк без әтәбез безгә киенергә кирәк яшьләр. Аннар инде ярар шулай дигәт. Казанка буенда кашык заводы бар иде, каядыр ул кадәр белмим. Шунда подступный идән, навыз артырга бир. Кашыклардан кыйылган утырып ташырга. Шунда эшләп эредем дә, мине эшли күтәрделәр. Мин анда бит ул заманда пет күз алды, пет куратырга машина ясадылар. Петен адам питкә буялдан да. Анда кеше килгән бит бат кешене. Машиналар ясадылар, бу курыга, пет курыга. Шул машиналарны буярга куйдылар миңа. Аннан соң ахыры миңа салтым тиде бармакларым ишетте. Урамда буярга. Ни китәсен, 16-нчы заводтан квартир бирәбез диләр. Киттем шулай итеп. Әле инде бу юлы менә уйламаган эштән, ничә елдан соң пенсиягә чыгып монда килергә насыйп булган. Bundan çınazam çıkargan nasip bulgan. Әнинең әби ягыннан нәсел, Гыйлметдин мәзин, ул авылның төп мәчетендә мәзин була. Ул вакытта Шәймирзада 7 мәчет, шул төп мәхәллә мәчетендә мәзин була. Бабай ягындан шулай ук акыллы нәсел, әни әйтеп бетермәде. Ул министр түгел, ул югары совет рәисе булып эшләгән абый Азизов Миргалифан абый. Бабайның 2 туган абыйсы булган, энесе булган. Әниләр шул заманда кызыл коверларга басып, ишекне теге син кирдә, мин кир дип куркып торып, шул абыйга эш сорап кергәннәр. Һәм колхозда эшләгез дип әйткән. Нәҗибә апага уку эләкмәгән. Сугыштан соңгы елларда тормыш алып барырга кирәк була япь-яшь кызга. Әмма кызы профессор. Гомумән, бу нәселдә укымышлы, белемгә омтылучаннар шактый. Нәҗибә апаның кызы Әлфия дә кичкенәдән шундый була. Хәзер Әлфия белән бер күрше кызы бергә укыйлар. Бер катына тәсүләшеп баралар ди. Тиге кызлар мин сестрага барам дип әйтәдер. Аның инде сестрада туганнары бар. Ситлни. Бу ада. Синең кыз батырдың, мин университетка барам дип әйтәдер. Шакира әйтемне катын. Ну молодец кызың дир. Мин барам дип әйтәдер. Прямо башын силкеп әйтәдер. Садика йөриләр икән инде алар янына. Авылда менә әнинең аның исеме Сирәк, авылда бер генә, һәм шундый бренд. Ул инде теге Нәҗибә кызы, это все сказано. Менә шундый авыл халкы бүгенге көнгә кадәр әнине бик хөрмәт итә. Ул аның үзенең яшәү рәвеше белән дә, эше белән дә дәлилләгән кеше. Шуңа күрә авылның яше, карты, ылысы кешесе әнине хөрмәт итәләр. Әлфия алып барган китапларны бер журналларны укып бара. Şurada Çempuskon'da masküler belediğim. Üzüme bile kapkilerler de karşı birem kızlarga. Neste birge. Kişi kitap ete, üzüne birge temsildanlarga birdir. Alırga gına yaratasımız. Şulay kişi birge tanım üzüne abizatilli birge. Kırtlenlerim var. Bilgenlerimni okuyayım bana bütün Celil Kvadratnik'in. Anlarısın Makbul Kvadratnik kitaplarını alam.
Бөтенесін оқимын, әр күні ите тұрып намазымı оқимын. 5 вакыт намазын оқимын инде Аллаға шүкір. Нәҗибә апа янында булганда, аның белән сөйләшкәндә, үзеңнең уй-фикерләрең дә ниндидер бер эзлекле юл ала, төгәлләшә. Чөнки күңел умырткасынлык Нәҗибә апаның рухы көчле. Шуңа үзе дә, сүзе дә кадерле. Ясмык, ягъни чечевица ипи белән итне дә алыштыра. Ул А, Б, С витаминнарына, оксымга, калий, кальций, магний, цинк, тимергә бай. Аның составында фолий кислотасы бар. Ул исә онкологик авыруларга каршы торырга ярдәм итә. Ясмыктан әзерләнгән ризыклар организмга уңай йогынты ясый. Шулай ук аның составындагы маддәләр күзләрнең күрү сәләтен яхшырта. Ясмыкның бөйрәләре авырткан кешеләргә файдасы күп һәм аны даими куллану сөякләрнең ныклыгын үстерергә мөмкин ди табиблар. Бүген без ясмыктан кыймак пешерәбез. Безгә моның өчен ясмык кирәк булачак. Мин яшел ясмыкны алдым. Гадәттә чиратлап пешерәм. Кызыл ясмыктан да пешерергә була кыймакларны, яшел ясмыктан да пешерергә була. Аермасы шунда, яшел ясмыкта күбрәк оксым һәм кальций, кызыл ясмыкта инде күбрәк тимер һәм калий. Безгә моның өчен кирәк булачак ясмык, бер чынаяк су һәм бер күкәй һәм 3 финик. Финикны инде салсагыз була, салмасагыз була, әзрәк кенә теге тәм кертер өчен дип әйтик. Һәм инде кыймакларны бизәр өчен җиләкләр сайладык. Әйдәгез ясый башлыйк. Димәк, буларны блендерга салабыз, әйме? Әйе. Аһа. Хәзер моны бөтенләй белән дә салсак була инде. Блендерга 12-13 аш кашыгы яшел ясмык салдык һәм бер чынаяк су. Күкәй сытабыз. Biz монда 3 финик салдык. Гөлнур, әйдә хәзер буларны блендерда әйләндереп алыйк әле. Безнең кыймак өчен камыр әзер. Әйдә диләрә тәвәккәлләп карыйк. Әйдә. Безнең кыймакларыбыз инде әзер. Аларны бизисе генә калды. Әйе, без шундый җиләкләр белән бизибез. Моны сгущенка белән дә бизәргә була. Әйбәт, кыймак белән дә була. Шулай ук бу кыймаклар аксымга бик бай, шуңа иртәнге ашка сайласагыз бик әйбәт була. Ашларыгыз тәмле булсын. Milli тәрбие алмаган кешенең киләчәге юк дигән төшенчә бар. Milli тәрбие бирү өчен milli мөхит булдыру шарт. Һәр халыкның 1000 еллар буена тупланган гырыф-гадәтләре, традицияләре бар. Татарларның алар бик күп. Менә шушы матур гадәтләрне балаларга кичкенәдән үк синдерергә өйрәтә торган тәрбиячеләребез дә юк түгел. Хәзер сезне шундый саф татар телендә сөйләшә торган балалар янына чакырабыз. Дөрестән дә нәниләребезне дә онытмыйбыз һәм шуңа күрә 146-нчы балалар бакчасына сәяхәт кылырбыз. Хезмәттәшебез Фәридә Тухфатуллина әзерләгән видео язма. Балачак дөньясы. Казан шәһәренең 146 номерлы балалар бакчасына килеп керүгә, шушы ихлас, самими сабыйлар мөхитенә чумасың. Якты матур төсләре, күңелле тавышлары белән әллә кайдан игътибарны җәлеп итүче белем үзәге бу. Күңелле тавышлар дигәннән без саф татар телендә җыр ишетеп, нәни йолдызчыклар төркеменә керергә булдык. Әлеге төркемдә белем, тәрбия татар телендә алып барыла. Балалар барысы да рәхәтләнеп ана телендә аралаша, сөйләшергә тырыша. Балалар, бакчада нәрсәләр эшлисез, әйдә миңа сөйләгез әле чираттан. Уйныйбыз, ашыйбыз, йоклыйбыз, уйныйбыз, йоклыйбыз, кыйбыз, үчәбез, китап укыйбыз. Әллә сездә өйрәтеп куйдылармы шулай сөйләшергә? Таный
Yok mu? Neydi oyunlar oynayasınız? Zengər şeşir. Telefon. Şureler. Жел көнне эссе һавада мин суда кыйнам. Төркемнең тәрбиячесе инде уку-укыту өлкәсендә 20 елдан артык тәҗрибәсе булган Ләйсән Гыйззатуллина. Бу һөнәрне йөрәгем белән сайладым. Шуңа да яратып эшлим ди. Балалар бакчасына яратып йөрүеннән, әти-әниләрнең хөрмәт итүеннән, гаиләмнең, бергә эшләгән коллегаларымның, җитәкчеләремнең ярдәм итеп бергә күмәкләшеп эшләүеннән күрәм. Бары тик бергә кулга-кул тотынып, дус тату булып аңлашып эшләгәндә генә яхшы нәтиҗәләргә ирешеп була дип уйлыйм. Балалар барысы да бик талантлылар, субханаллах. Көндә яңа бер шигырь, я җыр, я уен, я бер күңелгә ятышлы шигырь өйрәнеп кайталар икән. Бу биредә хезмәт куючы һәркемнең тырышлыгы нәтиҗәсе. Ак кагаздай сабый күңеленә яхшылыктан ырлык салалсам, һәр баланың сизгер йөрәгенә яратырлык ачкыч табалсам, янымдагы һәр баланың якын дусты булып калалсам, менә шушы инде олы бәхет, язмышларның тәңгәл килеше, үзем теләп алган һөнәремнең, хезмәтемнең хәләл җимеше. Төркемнең өлкән тәрбиячесе инде уку-укыту өлкәсендә 20 елдан артык тәҗрибәсе булган Ләйсән Гыйззатуллина. Бу һөнәрне йөрәгем белән сайладым. Шуңа да яратып эшлим ди. Мин яшь тәрбияче, Арча педагогия көллиятен тәмамлап, бу өлкәдә эшли башлаганыма әле 2 генә ел. Миңа бу өлкәдә эшләргә, тәрбияче һөнәренә мәхәббәт тәрбияләргә, күп еллар буе эшләүче, һәрбер эшеннән үрнәк алырдай тәрбияче Ләйсән Фәритовна ярдәм итә. Нинди генә сорау белән мөрәҗәгать итсәм дә, ул һәрвакыт киңәшләре белән бүлешә, эш серләренә төшендерә. Балалар бакчасында эшләү җиңелләрдән түгел, әмма шундый остазлар, таләпчән һәм шул вакытта ярдәмче җитәкчеләр, аңлаучан әтиәннәр булганда, шушы балалар бакчасында эшләү үзе бер рәхәт. Акыллы карашлы, мең төрле сорау белән аптыратып, дөньяны танучы балалар дөньясы. Алар бүген мәктәп бусагасын атларга җыена. Яраткан бакчалары белән саубуллашу елы. Кайсы юлны сайларлар? Нинди һөнәр иясе булырлар? Монысын киләчәк күрсәтер. Әмма әти-әниләре күңелләренә салган кешелеклелек, мәрхәмәтлелек ырлыклары, туган телгә мәхәббәт, тәрбияче апалары тырышлыгы белән гомер буена җитәрлек итеп уелыр. Җимешләрен бирер дип өметләник. Бәхетле балалар булсыннар. Кыяш чыккан иң хәерле көн җомга көне. Ул көнне Адәм галәйһиссәлам яратылды. Ул көндә җәннәткә кертелде һәм ул көнне аннан чыгарылды. Кыямәт көне дә җомга көнне булачак. Аллаһы Тәгалә җомга көнне мөселманнарга үзен зурласыннар, җомга вәгазен тыңлап иманнарын күтәрсеннәр өчен атналык бәйрәм итеп билгеләде. Аллаһның илчесе дә дөреслектә бу көн бәйрәм. Аллаһ аны мөселманнарга билгеләде ди. Бу бәйрәм көнендә сезгә җомга вәгазы тәкъдим итәбез. Кайбер кеше озаграк яши, кайбер кешегә Ходай Тәгалә кыскарак гомер бирә. Озын гомергә ирешүнең серләре һәм хикмәтләре нәрсәдә? Бүгенге җомга вәгазыбыз әнә шул хакта. Аъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Адәм баласы шушы дөньяга килеп, беренче тапкыр шушы дөньяны күргәч, кояшны күргәч, һавасын сулагач, ризыкларын ашап карагач, дөньяга гашыйк була. Һәм инде адәм баласы шуның кадәр гашыйк була, бу дөньядан бер дә китәсе килми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, карт кешенең йөрәге 2 әйбергә карата картаймый ди. Беренчесе тормыш ярату, икенчесе мал ярату ди. Ягъни кеше инде бик картайып, үзен йөртә алмас хәлгә җитсә дә, булды, мин әзер үләсем килә дип ятмый. Яшәргә идеале, әзрәк кенә күрергә идеале, балаларны, анакларны менә монда барып киләсе иде, тегеләй тәсе, булай тәсе иде дип планнар кыра. Шуңа күрә әлбәттә кешенең яшисе килә. Әмма гомерне без озайта алмыйбыз. Ул безнең кулда түгел. Үзебезгә тагын 4-5 ел истей алмыйбыз. Моны Аллаһ Тәгалә кулында тәкъдир тарафыннан язылган әйбер. Ләкин шул ук Аллаһ Тәгалә безгә әйтә гомерне озайтуның чарасын. Ягъни юлын күрсәтә. Без үзебез кулыбыз белән истей алмасак та,
ләкин гомеребезне бераз озайта алабыз икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, изгелек, яхшылык, ягъни дөрес яшәгән тормыш гомерне озайта ди. Әгәр дә кеше дөрес яшәсә, изгелектә, яхшылыкта булса, күңеле яхшыда, кешеләргә карата изгелек кылса, ул кешенең гомере озыная икән. Кемдер әйтер, аның ни мәгънәсе бар соң, ни бәйләнеше бар дип. Без бит бүген гомернең озынлыгын бәйлибез экология белән, дөрес ашау белән, бәйлибез спорт белән, витаминнар эчү белән, батлар эчү белән, вакытында күренү белән. Ләкин күргәнебезчә бүгенге көндә бик зур табиблар да, министрлар, бик зур дәрәҗәле кешеләр, депутатлар да 50 яшьләрендә китеп баралар. Ягъни аларның битендә кулында бу әйберләрнең бөтенесе дә бар. Димәк, гомерне озайта торган әйбер ул материаль әйбер генә түгел, ә рухи байлыкта икән. Ә сәбәбе нәрсәдә соң? Сәбәбе бик гади булырга мөмкин. Кеше изгелек, яхшылык кылып торса, аның янындагы кешеләр дә бу изгелекне, яхшылыкны күреп, "Я Рабби, бу кешегә озын гомер бир, бәрәкәт бир. Бу кешене сакла" дип сиңа дуга кылып торалар, теләк теләп торалар. Чөнки әгәр дә син юмарт булсаң, син кемгә ярдәм итәсең? Ул кеше бит синең юмартлыгыңны гел күреп торырга тели. Димәк, озын гомер тели ул сиңа. Әгәр син ярдәмчел булсаң, әгәр син ихлас күңел белән дуслашып ирсәң кешеләр белән, "Эй Раббым, безнең дуслыгыбызны дәвамлы ит, шушы кешенең ярдәмен дәвамлы ит" дип дуга кылып торачак. Димәк, дуга белән ул синең гомереңне озайтачак. Ә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, дуга тәкъдирне үзгәртергә сәләтле ди. Шулай ук инде безнең гомеребез кай вакытта бик озын да булмаска мөмкин. Ләкин гомеребезнең мәгънәсе, файдасы, бәрәкәте арта. Кыска гомер эчендә күп эшләр эшләп кала алабыз. Шулай итеп, бу кыска гомер дә үзенә күрә файдасы ягыннан ул озыная. Өченче төрле файдасы бар гомеребезнең озынаюында ул да булса, үлгәннән соң да без үлмәгән кебек яшибез. Ягъни кабергә керсәк тә, безнең сүзебез, безнең эшебез кала, безне искә алалар, безнең хезмәтләр белән башка кешеләр куллана, без биргән гыйлемнәр файда белән кала дөньяга. Һәм шулай итеп, син әле һаман да исән кебек, кеше күңелендә, кеше тормышында алар янында йөргән кебек. Димәк, синең гомерең озын була. Менә без бит бүген дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямны, сахабаларыбызны вафат дип күз алдына китерә дә алмыйбыз. Әле дә алар кайдандыр безгә киңәш биреп торган кебек. Бары тик яннарына барып, аларны күрергә генә кирәк кебек. Шулай ук, мәсәлән, ел сайын без искә алабыз ниндидер үзебезнең галимнәрне, дахиларны, аларның берсен дә без үлгән дип күз алдына китермибез. Менә шулай итеп, Аллаһы Тәгалә гомерләребезне озайта, әгәр дә изге гамәл кылсак, үзебез яхшы булсак. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Milli tәрбие бирүче бик күп акыллы, затлы, зыялы балалар тәрбияләп үстергән 149-нчы лицейның бу көннәрдә генә юбилейы гөрләтеп үтте. Һәм студиябызда кунакта әлеге уку йортының директоры Фирдәүс ханым Вафина. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көннәр исәмсез. Фирдәүс ханым, 30 еллык юбилейын билгеләп үттегез лицейның. Менә ничегрәк үтте әлеге бәйрәм? Ой, беләсезме, бу шатлыклы да, бераз гына дулкынландыргыч, шушындый хисләр белән без әлдә яшибез. Ул бит инде башта әзерлек эшләре, аннан соң инде менә шушы бәйрәмне үткәрү, бәйрәмнән соң әләнең яңадан шушы хисләр белән без бүгенге көндә дә яшибез. Бик матур үтте, чакырган барлык кунакларыбыз килде, ветеран укытучыларыбыз килде, укытучылар, укучылар коллективы, әти-әниләр белән бергәләп, менә шушы 30 еллык эш нәтиҗәсен барладык, күрештек, бәйрәм иттек. Безнең юнәлешебез, төп кыйблабыз ул әлбәттә milli тәрбия бирү, milli белем бирү, балаларда менә шушы туган телгә, халкыбызга, мирасыбызга мәхәббәт уяту, аны саклау, аны барлау, һәм инде киләчәгебез өчен, республикабыз өчен, илебез өчен менә шушындый шәхесләр формалаштыру. Безнең төп юнәлешебез менә шушыннан гыйбарәт. Дөрестән дә менә күзәтеп кызыксынып барабыз. Максатчан рәвештә шуны эшлисез бугай, чөнки хәрәкәттә бәрәкәт акциясендә дә, әмма сөйлә проектында да, башка без белмәгәннәрендә дә сезнең балалар бик актив катнаша. Дөрестән дә шулай. Бу бик куанычлы.
Беләсезме, шушы форсаттан менә иртән бит инде без балаларны каршы алабыз. Безнең барлык балаларыбыз микрорайоннан килгән башка милләт балалары да бар бит әле. Барысы да исәнләшеп, татарча исәнләшеп килеп керәләр мәктәпкә. Мәктәптә инде тел даирәсе, ул инде менә шушындый ничек дип әйтим, татар телендә аралашу, милли шушындый үзаң формалаштыру өчен бөтен шартлар тудырылган. Без моның өчен бик тырышабыз. Инде менә шушыннан башланадыр дип уйлыйм. Шаянтыбыда да безнең укучыларыбыз, аннан соң инде Апушта да безнең укучыларыбыз. Без инде бик күп еллар шәһәр сәхнәләрен Казан татар егете, татар кызы конкурсларында җиңүче буларак үзебезне таныттык. Менә инде быел гына узган елда узган инде сөйлә проекты, хәрәкәттә бәрәкәт һәм башка бик күп менә шушындый юнәлешләрдә безнең укучыларыбыз әлбәттә ул безне куандыра. Инде олимпиадаларга килгән вакытта да менә татар теленнән, татар әдәбиятыннан, рус теленнән шул ук вакытта башка бик күп фәннәрдән укучыларыбыз фәнни практик конференцияләрдә катнашып бик зур нәтиҗәләргә ирешәләр. Бу әлбәттә безне сөендерә, без моңа бик куанабыз, эшләргә дәрт алабыз. Шуңа күрә ничек дип әйтим, киң колач алып, рәхәтләнеп үзебезнең татар балалары белән шушындый эшне алып барабыз. Һәм тагын бер әйбер, микрорайон бар бит инде. Микрорайоннан килгән һәр бер укучы нинди милләт баласы булуына карамастан, туган тел һәм әдәбият дәресләре кысаларында татар теле һәм татар әдәбиятын өйрәнәләр. Бу безнең өчен бик зур күрсәткеч. Фирдәүс ханым, сыр түгел, берникадәр вакытта әти-әниләр милли тәрбия һәм татар теле укытта дигән сүздән куркып яшәделәр. Мондый мәктәпләргә балаларны бирергә, классларга балаларны бирергә курыктылар. Әмма сездә ул киресенчә, хәтта микрорайонда гына түгел, читтән дә киләләр сезгә укырга. Бу менә укытучыларның составы шундый әйбәт булганга, моның сыры нәрсәдә дип уйлыйсыз? Беләсезме, монда килеп инде теге артык мактан ул тыйнаксызлык билгесе дә булыр бәлки. Дөрестән дә менә хәзер дә бит инде 1нче сыйныфка балалар туплау бара. Инде ул шалтыратулар, инде ул сорап килүчеләр. Кызганычка каршы, аның инде хәзер менә без әле кабул итәбез микрорайон балаларын, бер балалары бездә укыган гаиләдән булган балаларны. Шуңа күрә дөрестән дә без укучылар туплауда бер вакытта да ниндидер мохтаҗлык сизмәдек, ул киресенчә көчәя бара. Моның сәбәбе нәрсәдә? Дөрестән дә менә шушы юбилей кысаларында да килгән кунаклар да кем генә килсә дә мәктәптә ниндидер нур бар. Мәктәпнең үзенә генә хас, үзенчәлекле шушындый бер җылылыгы бар дип. Бу әлбәттә безнең укучыларыбызда. Менә олар инде кай вакытта теге шелтәләп алган вакытта да олар сиңа елмаеп, матур итеп карап, тыныч кына кабул итәләр. Бу беренчесе, икенчедән инде һәр баланы менә бер төкләп, һәр берсенең язмышын, гаилә хәлен белеп эшләгән вакытта, әти-әниләр белән уртак тел табып, оларга менә шушы үзебезнең эшебезне күрсәтеп, ичке дөньябызны күрсәтеп эшләгән вакытта әлбәттә аның инде нәтиҗәсе дә ничек дип әйтим, матур, күңелле, әйе. Әлбәттә бар инде аның ниндидер кичкенә генә шушындый нюанслар да бар. Шулай бит хәзер бит инде заманалар икенче, балалар икенче ничек кенә булса да, таләпләр икенче. Ләкин менә шушындый ничек дип әйтергә, милли рухта без татар дип әйтергә курыкмыйча менә безгә укырга килгән балалар, безнең әти-әниләр белән эшләве үзенең нәтиҗәләрен бирмәй калмый әлбәттә. Һәм әлбәттә укытучының эше, хезмәте үзенең асыл вазифасын җыймый, ул да Басим Горький әйткәнчә, кеше күңеленең инженерлары. Барыбер кеше тәрбияләүгә кайтып кала. Бик зур рәхмәт сезгә, эшегездә уңышлар. Һәм тапшыруыбызны 149-нчы лицей турындагы видеоязма белән дәвам иттерәбез. Кая илтер, кая алып барыр икән бу катлаулы тормыш юллары. Матур бер җыр булып калсын иде күңелләрдә мәктәп еллары. Мәктәп шын барлыкта һәр кеше өчен икенче үй булып тора. Монда сабыйларга тәрбия, әхлак салына. Шундый бер мәктәпләрнең берсе 149-нчы лицей балалар өчен менә инде 30 ел дәвамында үз ишекләрен ачык тота. Әлеге белем йортының тарихы 1991 елда ук башлана. Чит илләр белән булган мөнәсәбәтләрне ныгыту өчен Казан педагогия университетында инглиз, төрек белгечләрен әзерләү бүлеге ачыла. Бу үз чиратында урта мәктәптән үк телләр өлкәсендә төпле белем салуны таләп итә.
Шушы максатка ирешү өчен Казан педагогия университеты каршындагы төрек лицейы белән рус-татар мәктәбен берләштереп 149-нчы лицейны ачалар. Тиз генә тотып, уставын, учебный планнар, уку планнарын, укыту планнарын бөтенесен укытучылар туплау һәм биләрне хәл итәргә туры килде. Инде бер ай ярым вакыт эчендә. Шулай итеп, 1 сентябрьдә 30 еллык менә шушы татар-төрек лицейын 2 класс белән ачып җибәрдек. Менә шуннан соң инде 30 ел вакыт узды, лицейның уңышлары арта торды. Шыннан да лицейның уңышлары елдан-ел арта гына бара. Укучылар төрле олимпиадаларда катнашып җиңүче исеме белән кайта, спорт уеннарында беренче урыннар яулыйлар. Булардан тыш актив җәмәгать эшчәнлеге дә алып баралар. Мисал өчен, һәр сыйныфта диярлек иясез калган этмәчеләргә булыша. Моның өчен мәктәптә хәтта Добролапки дигән оешма эшләп килә. Күп мөмкинлекләр тудырган, милли байлыкларны саклаган, балаларны чын кеше булырга өйрәткән өчен 149-нчы лицейга ышаныч та зур. Бу лицейда безнең племяшкаларыбыз укый, Амина һәм Амилә. Монда инде шундый менә татар мөхите белән шундый тәрбия бит инде. Әйтик, безнең племяшкалар инде детсадта булганда гел русча гына сөйләшәләр иде. Инде бу лицейга килгәч, шул хәтле татарча бик яхшы сөйләшәләр, хәтта татар олимпиадаларында беренче урыннарында яулыйлар. Шуңа күрә безгә бу лицей бик ошый һәм инде без бүген шунда булган укытучыларны, мәктәпне шушы юбилей белән тәбрикләргә килдек. 149-нчы лицей безнең милләт өчен бик мөһим эшчәнлек алып бара. Инглиз, төрек, гарәп телләрне укытуга зур әһәмият булуга карамастан, татар телен саклау мәктәпнең максаты булып тора. Бүтән фәннәрдә, күбесе бүтән фәннәрдә татар телендә бара. Татар телендә, рус телендә дә өйрәнәбез, татар телендә дә өйрәнәбез күп фәннәрне. Рус телендә, рус телендә инде, географияларын татарча да өйрәнәбез. Укучылар дублировать итәләр. Татарча да сөйлиләр, русча да сөйлиләр. Күп чараларда татар телендә үтә, бүтән чараларда татар телендә үтә. Бүтән алар бүтәнсе татар телендә алып барыла. Монда бу лицейдә инде татар телен саклап калыр өчен күп чаралар үткәрелә. Бер мәктәпнең дә эшчәнлеген укытучыларсыз күз алдына китереп булмый. Җыр сүзләре белән әйткәндә, алар балалар өчен тир түккән кешеләр. Үзара коллектив дус, тату булышчан булса, мәктәп тормышы да гөрләп торачак. Үз гомерен 30 ел дәвамында 149-нчы лицейга багышлаган укытучыларның берсе Гөлчәчәк Шихапова. Лицейыбызның коллективы шул хәтле әйбәт. Алар белән эшләүе дә җиңел, бер-беребезгә ярдәмләшеп, һәр вакыт булышып эшлибез, Аллага шөкер. Ә инде директорыбызга килгәндә, Фирдәвес Габделнуровна, шулай ук уңган, тырыш, булган, ярдәмчел директор. Ул бер вакытта да укытучыларны авыр хәлдә калдырмый. Ул әти-әниләр алдында да укытучыларны яклап, мактап тора. Аңа мин бик зур рәхмәтлемен. Һәм коллективыма да мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. 149-нчы лицейда балаларга белем бирү белән шикләнмиләр. Аларны төрле өлкәләрдә үстерер өчен барлык мөмкинлекләрне тудыралар. Әлеге уку йорты әле озак вакыт дәвамында үз эшчәнлеген алып барып, 50-100 еллык юбилейн каршы алыр дип ышанабыз. Манзара тапшыру өчен Алсу Шәмсетдинова, Азалия Прокофьева. 29 апрельдә Башкортстанның Октябрьский шәһәре Нарыш бистәсе мәчетендә Башкортстан Республикасы авыл җирлегендә мөселман мәхәлләсе үсеше, тарих, гырыф-гадәтләре һәм киләчәге темасына беренче төбәк-ара Исмәгыйль хәзрәт Сәлимшин укулары оештырылачак. Һәм әлбәттә милләттәшләребезнең дини тормышындагы башка яңалыклар да кызыклыдыр. Булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина бәян итәр. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләр. Апрель Тукай айы. Шушы айда улуг шагыйрыбыз дөньяга килгән. Бәяләп бетергесез әдәби мирас калдырган, телебезгә нигез салган Тукайыбызны дөньяның татарлар яшәгән барлык почмакларында искә алалар. Удмуртия башкаласы Ижауда Муса Җәлил исемендәге китапханәдә дә милләттәшләребез әдәби музыкаль кичәгә җыелган. Теманы Фәнзилә Салихова дәвам итәр.
Oğlumuzun yemin, suğun temin bilen, şuna göre siyem, canım tenim bilen. Зөлхижа апа Гыйләҗеваның Абдулла Тукай иҗатыннан иң яраткан шигъре туган авыл. Аны яттан белә. Кыяс районының Таужамал авылында туып үскән. Тукай язганча, якын гына Шишмәбез дә бар ди ул. Инде Ижауда яши. Абдулла Тукайга багышланган кичәгә авылдашлары килүе аның өчен үзе бер куаныч. Шулпан ансамбле җыелма, Таужамал, Байсар, Подгорные, Кыяс авыллары үзешчәннәреннән тора. Районда татар мәдәнияте учагын үрләтеп торучылар, милли рухны саклаучылар. Тукаебызның туган көндә ел сайын билгеләп үтәләр. Biz шул көнне тырышабыз балалар белән җыелып шигырьләрен, әкиятләрен укырга, искә төшерергә, аның иҗаты белән танышырга әзме күпме белгән хәтле. Таужамалда да шулай ук тәнзилә алар татар телендә дәресләр алып бара һәм шулай ук әдәби музыкаль кичәләр үткәрә. Авылыбызда китапханә юк, шулай булса да безнең китап киштәләре бар. Шуның беренче алдагы рәттә Абдулла Тукайның китаплары урнашкан. Клубта инде. Клубта, әлбәттә клубта. Муса Җәлил исемендәге китапханәгә әдәби музыкаль кичәгә килүчеләр иң беренче итеп Абдулла Тукай китапларын сорап алды. Күңелләренә якын шигырьләрне эзләп табып укыды. Үзем үлсәм дә, Газиз исемем үлмәсен, югалмасын. Минем тырышлыгым һәм эшләрем бушка китмәсен. Әгәр милләт мине илтифат итеп искә алса, шул минем максатым. Теләгем һәм бәхетем. Үзе исән чакта халык өчен никадәр сөекле булса, вафатына 110 ел узгач та шагыйрь шул кадәр хөрмәттә. Ул әдәбиятыбызның сүнмәс йолдызы. Бүгенге заман әдипләренә дә алыштыргысыз остаз. Минем өчен Абдулла Тукай шагыйрь буларак кына түгел, кеше буларак та, шундый авыр тормыш юлы үткән шәхес буларак та, минем өчен ул ниндидер бер зур тормыш мисалы. Мен шулай дип әйтер идем. Билгеле, Ходай бөтен кешегә дә Тукай таланты бирми. Тукай ул дөньяда бер генә. Ләкин һәрбер шагыйрь дә Тукайны укып, оннан үрнәк алып, оннан өйрәнергә тели. Менә бу Тукай шуның өчен һәр язучының, һәр шагыйрьнең укытучысы дип әйтер идем мин. Тукай безгә дәрес бирмәсә дә, без оннан аның белән очрашып сөйләшмәсәк тә, Тукай барыбер безнең укытучыбыз ул. Халык зур ул, көчле ул, дәртле ул, моңлы ул, әдип ул, шагыйрь ул. Тукайыбыз сүзләре. 1910 елда ул Шүрәле тәхәллүсе белән халык моңнары дип исемләнгән 28 җыр тупланган китап бастырып чыгара. Кичәгә килүчеләрнең дә һәр кайсының күңелендә милли моңнар ята, һәм алар шагыйрьбез хөрмәтенә яңгырый. Муса Җәлил исемендәге китапхана залы шагыйрьнең туган көненә багышлап махсус әзерләнмәгән. Олы портреты гөл шулай диварда. Китаплары һәркем алып укырлык күз уңаенда. Хәтта әкият геройлары да бар. Бакча мәктәп балалары күмәкләп экскурсияга килсә, китапханәчеләр аларга шагыйрьбез турында сөйли. Башка милләт балалары да кызыксынып китеп, аның рус теленә тәрҗемәдә әкиятләрен сорап ала, укый. Ә инде һәр татар баласы әткән кәсе телен белергә омтылсын. Һәм Тукай әкиятләрен ул язган телдә укысын иде. Ульяновск өлкәсе мәчетләрендә төбәктә яшәүче татар журналистлары, матбугат ветераннары белән очрашулар узган. Монда балаларга татар телен өйрәтү, гаиләдә ана телендә аралашу, аны мәктәптә генә түгел, ә мәчетләрдә дә укыту кебек җитди мәсьәләләр күтәрелгән. Төбәкнең Шардаклы һәм Ульяновск районнарында булып узган шундый очрашуларда безнең үз хәбәрчебез Рамис Сафинда булып кайтты. Монан 4 ел элек төбәкнең татар милли мәдәни автономиясе өлкән мөфтияте белән үзара хезмәттәшлек итү турында килешү төзегән иде. Бүгенге очрашулар да шуның кысаларында уза. Бу ике оешма ике тармакта, ике юнәлештә эшләсәләр дә, алар икесе дә бер үк милләткә, татарга хезмәт итә. Шуңа күрә очрашуда сүз дә башлыча милләт хәле, туган тел турында барды. Бу мәсьәләне без элек тә инде бер шулай иде. Бу кеше санын алганнан соң бигрәк тә аеруча мөһим булды бу хәзер. Туганнар, Рамис Фарукович әйтте бит, 38 генә диде әле ул. 38 генә түгел, 38 мең ярым халыкны югалттык. Ульяновск өлкәсендә. Ничек югалттык инде без туганнарым,
Телебезне югалттык, шуңа күрә югалттык. Очрашуда чыгыш ясаучылар Ишиев кешеләр бистәсендәге гимназиядә 385 бала татар милләтеннән булса да, анда ана теле укыту бөтенләй оештырылмавы, татар газетасы язучыларының да бистәдә аз булуы хакында борчылып сөйләделәр. Ана теленең хәле гаиләдә дә бик матур түгел. Хәзерге вакытта татар авылларындагы әби-бабайлар да үзләренең аныклары белән күбрәге русча сөйләшәләр. Динебезне алып бару, телебезне алып бару, бөтенесе бергә эшләребезне бергә алып бару, менә шушы бик тә кирәк эшләр. Шуның өчен без дә безнең халкына аңлаттык, дигән инде тагын да аңлата төштек. Балаларыбызга, картларыбызга, апаларыбызга алдагы елларында шушылай телебезне онытмыйча, телебезне балаларыбызны күбрәк татар теленә өйрәтүләр. Шушындай актив эшләребезне эшләп бару бик тә хәерле эшләребездән санала динебездә дә. Чордаклы бистәсе мәдрәсәсендә район башлыгы катнашында узган очрашуга төрле елларда район предприятиеләрендә һәм авылларында җитәкче булып эшләгән хезмәт ветераннары һәм авыл имамнары чакырылу иде. Ульян шәһәр янәшәсендә генә урнашкан Чордаклы районында 10 меңгә якын татар гомер итә. Берничә татар авылда бар. Үткән елны бик матур ел булды. Сабан үткәрдек, зур чаралар үткәрдек. Татар теле һәм мәдәният көннәре шундый мероприятиялар үткәрдек. Булыштылар һәр берсемендә утырган халык. Алар күп эш эшләгән район өчен дәрәҗәләре зур. Алар бүген бында утыралар. Дөрестән дә Чордаклы татарлары милли һәм дини эшләрдә һәрчак зур активлык күрсәтәләр. Бу елда өлкәдә беренчеләрдән булып, җирле автономия каршында Аксакаллар шурасы оештыру турында карар кабул иттеләр. Аңа рәис итеп районда абруйлы кеше зак еллардан бирле татар автономиясын җитәкләгән Җәмил ага Хакимовны сайладылар. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлар менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Ана, бик исем нәрсә җитә ана булуга, хатын-кызның бар матурлыгы бөтен күрке ана булуда. Берничә шигъри юллар белән Хади Такташ аналарның бу җитмәслек биеклеккә күтәргән. Тормышта хатын-кыз нинди генә уңышларга, нинди генә югарылыкка ирешмәсен, аны бәхетле итүче кыйммәтләрнең иң мөһиме ул аның гаиләсе, балалары. Быелгы Рамазан айы һәм аның да бер җомга көне хезмәттәшебез Гөлинә Харасованы бик бәхетле итте. Ул әни булды һәм үзләренең кызларын алып кайттылар. Исеме дә бик матур, Ирәдә исемле бу омтылыш, теләк дигән сүз. Һәм аны хастаханәдән алып чыгу мизгелләрен бергәләп күзәтәбез. Зарыктыргыч көтү, дулкынлану, шатлану, шул ук вакытта борчылу. Дөньяга килгән яңа сабыйны каршы алганда һәр кеше күңеленнән шундыйрак хисләр үтәдер. Бүген без дә хезмәттәшебез Гөлинәне һәм аның кызын каршы алабыз. Шундук нәни кашык белән танышырга ашыктык. Гөлинә белән Артурның кызы кемгә охшаган икән? Одасына охшаган. Күзләре, борыны, нә хатасы, нә иреннәре ягын үземә охшатам. Думаю, 50 на 50. Миңа охшаган инде. Кияүгә охшаган. Кемгә генә охшаса да, бәхетле сабый булсын. Дулкынланабыз, икенче ныгыбыз булса да. Аллаға шөкер, кызыбыз булды. Кызыбыз кызыны кайтып бирде. Малайыбыз малайлап кайттылар. Игелекле бала булсын, әтиянигә, әби бабайга куаныш булсын. Шунысы кызы Гөлинә кызы белән беренче тапкыр төшендә очрашкан. Минем кыз буласын, мин инде бик иртә белдем, миңа төш кирде. Имештер менә шулай выпискадан кайтканбыз икән роддомнан. Янымда инде ирем, әти-әниләрем, кайнанам, шуннан бер заман кайнанам сыр икән инде. Менә бер сабый ята, кем дип кушасыз ди инде. Мен әйтәм, Ирадар турыны була ул безнең бәйдә. Шул вакыттан аңладым инде минем кыз бала булачагын дип. Кулында язуы да бар иде. Теге балаларның язулары була бит әле, бала тур йортында чыгарган. Анда 7 саны бар иде. Шуннан да кызыбыз 7 апрель көнне дөньяга килде. Я очень рад, что у меня родилась дочь.
Балаға исемне дә Гөлинә нәкъ менә төшендә кушкан. Ирада булачак ул. Барысы да шул төштән башланды. Мин ирада сүзе исеменең мәгънәсен эзли башладым. Аның мәгънәсе ике төрле икән. Бу гарәп сүзе. Беренче мәгънәсе бу изге теләк теләү дип аңлатыла инде. Икенчесе ихтыяр. Инде русча әйткәндә волевая. Безнең кызыбыз шуннан да менә шундый изге теләкләр теләп, изге теләктә яшәп, һәм ихтыяр көчле булып үссен дигән теләктә калабыз. Безгә бик шады ирада, ирек исеменнән, мин әтисе ирек. Җимешсез агач утын, яңгырсыз болыт төтенгенә. Кызсыз йортның яме дә аз. Гөлинә, Артур, бүгеннән өегезнең яме тагы да артты. Җан җимешегез шәфкатьле, тауфиклы, гүзәл һәм бәхетле бала булып үссен. Хуш килдең, Ирада. Бүген ашыгыч медицина ярдәме хезмәткәрләре көне һәм шул айдан студиябездә кунак бар. Югары категорияле ашыгыч ярдәм фельдшеры Фөлүсә Гыйльфанова белән сөйләшәбез. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәмсез. Сезне бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Шушы авыр катлаулы эшегездә һәрвакыт кына уңышлар булсын. Фөлүсә ханым, менә әлеге юлны, әлеге һөнәрне ничегрәк сайларга булдыгыз? Мин бу һөнәремә инде 10 классны бетергәчтән минем бик тә каты әбием авыртты. И шул вакытта инде мин бөтен китаплардан укып, үзебезне өйрәткән һөнәрләрне инде шул нәрсәләрне эшли башладым да, и менә шул медицина һөнәрен сайларга булдым. Безнең һөнәр бит инде ул иң мөһиме кешеләргә ярдәм итү. Шуңа күрә кешеләрнең карашларына карап, аларның авыруларын белү. И зур профессионал булуны бик таләп итә. Менә шуннан соң инде мин үземнең Зеленодольский медицинское училищены бетереп, менә инде Казан ашыгыч ярдәм оешмасында 41 ел буе хезмәт итәм. Үземнең хезмәтемне бик тә яратам. Безнең коллектив бик әйбәт, дус, тату без. Шуны әйтәсем килә инде, чакыруга баргачтын кешеләрнең менә күзләренә карыйсың да, алар сиңа үзләренең жалбыларын сөйлиләр дә, и шуны тиз-тиз шуны ярдәм итәбез дә инде. Янарысын кайсы вакыт аларның күзләрендә әз генә елмаю да була. Анар бик күп итеп рәхмәт әйтәләр инде. Менә шунда инде үземнең эшемнең нәтиҗәсен күреп бәхетле булам дип исәплим инде. Менә 41 ел аз вакыт түгел бит инде, төрле хәлләр булгандыр. Менә катлаулы хезмәт дип әйтер идем, чөнки монда бит инде реаниматолог та булырга кирәк, йөрәк кан тамырлары буенча да, флеболог та, гастроэнтеролог та, бөтен җирләрне практически дигәндәй карап чыгарга кирәк. Менә тагын ниндирәк катлаулы яклары бар? Ну, катлаулы яклары инде хәзер минем өчен юк, потому что минем тәҗрибәм зур. Булгандыр инде ул катлаулы вакытлар, төрле чаралар булгандыр. Ну, төрле авыр вакытларда үзеңне тота белергә кирәк инде, тыныч булырга кирәк. Анарысын бездә инде психологлар да булырга туры килә безгә. Теге профессионал, сез менә санап киттегез бит, хирург та, терапевт та, невропатолог кына түгел, но и без психолог та. Шуңа күрә, ну, хәзер вакытта миңа инде бик теге үземнең хәзер студентлар килә бит инде, шулар белән эшлим. Шуңа күрә минем инде хәзер нием зур булгачтан, тәҗрибәм зур булгачтан миңа ничектер җиңелрәк инде. Кешеләрнең бит әле төрлесе бар. Кайберсе мәсәлән ачуланып каршыла, кая йөрисез соң, инде үләбез бит инде дип. Шундый вакытлар була инде, но шул вакытта үзеңне тыныч тотарга кирәк. Шул вакытта кешенең күзенә карап, алар бит ишектән кергәч тә беләләр инде. Кемнең нинди була инде, соңрак килгән вакытларыбыз да була инде. Ну, шул вакытта әйтәм ич, менә үзеңне үзең тота белсәң, үзеңнең тиз генә карар чыгарсаң, что бу нигә тизрәк ярдәм күрсәтә башласаң, кешеләр тынычланалар, рәхмәт әйтеп, сине затып калалар. Бүген бәйрәм көненә хезмәттәшләрегезне котлый аласыз әлеге көн белән?
Хәзер хөрмәтле ашыгыч ярдәм оешмасында эшләүче хезмәткәшләрем, сезне чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмебез белән тәбрик итәм. Барыбызга да һөнәри уңышлар, тормышыбызда уңышлар инде, семья бәхете телим, безнең авыручыларыбыз күбрәк рәхмәт сүзләрен әйтсеннәр иде. Бик зур рәхмәт үзегезгә дә, эшегездә уңышлар, саулык, сәламәтлек. Уфа Нур татар дәүләт театры артистлары Мәхмүд Фатихов һәм Резидә Зарипова белән әңгәмә корырга ниятләп торабыз. Әңгәмә бик кызыклы булачак, шуңа күрә бездән аерылмагыз. Рекламадан соң очрашырбыз.